Иванович, ну ведь на основании анализа вот, есть судебно-медицинское вскрытие, да? Ну вот это подтверждает, хәзер кечкенә нормальный дип әйтә алмыйсың. Ну, анализы показывают какие. Тяжелая степень алкогольной интоксикации показывает. Что тут отрицать? Чего легче конкретно, инде бүтән авыру юк бит аның. Так. Выгораживать не надо тут. Әйдә алайса, алдагысын куябыз, аны эчмәү белгәннәр дә бар, Айдар. Бар, мин бит әйтәм, менә эшләгән белән әйтәм. Да. Без операция ясадык. Бездән торганы да бар, сездән Бар, торганы да бар. Баш Бу бит әйтәм. фактта бит кешеләр китеп бара, бу кеше, как будто сугыш чорындагы нине сводкасын, үлүчеләр сводкасын укыган кебек укыйсың бит. Алай гына әйткәндә. Тыныч тормышта яшәйбез. Чиста ул тормышында яшәйбез бүгенге көндә, как будто әйтәм бит, бозлар болар бит 60 яшьтән яшьрәк, 60 яшьтән күпмедер ни дәрәҗәдә югарырак яшьтәге кешеләр турында атайсың син. Бар бит ул эчеп үлгән, эчкән өчен дә бездә бар бит инде. Нигә без нәрсә караган, ау башында нәрсә караган, анда комиссиядә нәрсә караган, вак барачы нәрсә караган, алай калса инде. Турыдан-туры контакт итә торган кешеләр. Бу бөтен үзенә задача не, социальная задача. Җәмгыятьнең задача, что с ними делать? Эчә икән, эчә, он имеет право эчәргә килеп чыга. Да, ему не запрещено. Государство эшләде. Без барып, барыбыз да барып җыелып нәрсә эшләргә тиеш килеп чыга. Әйтәсе бит, ә, эшләп торган җирдән дисез бит. Бүген сан сугарга тиешле фельдшер белән ни, врач. Алардан да якын кеше белән контактта иткән кеше түгел. Даже авыл башлыгы да ул кадәр аның состояниесен белмәскә мөмкин. Да, ул авыл башлыгында информация булырга тиеш врачлар аша. Чаң сукмаенча, боларны күпмедер күләмдә, әгәр дә без аларны сәламәтләр, да, ул сәламәтләр турында уйламыйм бүген. Сала нитә, ну, без бар бит алар өчен. Күпмедер төрткәләргә кирәктер, күпмедер этәргә кирәктер инде. Шуңа әйтәм, хатта да бар, тәптә дә бар, без бит эченнән керсәң бар аның. Бөтенесе дә аларга гына да калдырып та булмый торган. Без бит юкка җыелмаебыз бүгенге көндә. Юкка җыелып та утырмаебыз. Әгәр дә действительно без дә аларга битараф булып утырабыз икән, үлә инде, үлә. Да, андый проблема бар, но бит башка район өчен дә җавап бирмәде, безнең район өчен җавап бирә. Потенциалны опасныйларга сигнализация куеп чыгарга дидем бит мин. Менә аны эшләйсез обязательно. Менә сезнең кем? Менә шундый кешеләр бар. Менә аларны списогын булдырып, сез алар белән көндәлек эш алып барырга тиешсез. Сезнең кул астында фельдшерлар белән чиратта әнә утыра, главврачлары бар, аларны китерттереп, чаң сугарга тиеш, или главврач дәрәҗәсенә җиткәнче менә шуны оештырырга тиеш. Әйбәт итеп акыл. Может, әле даже булса, иң зур, иң әйбәт критерий шушы да түгел микән, нәрсә? Миңнемә абый, менә шушы хатын турында гына да. Моны инде сәхнәдә, баяннарда уйнап, җырлатып, эчүдән алып калып, калып йөргән хатын инде. Кайтып бер 100 грамм эчеп, или күпмедер бер шешә эчә икән, аны бит инде каравыллап торып булмый бертуктаусыз. Алар бит 555 хуҗалык, мәсәлән, һәрберсендә дә шулай итеп эчә башласа. Шуннан Дилбәр, тәкъдимең нәрсә? Ну, мин бу эчүне белмәймен, туктатып була торган әйбер түгел дип уйлыймын. Әллә мин әйтәм, редакциягә Дилбәр, артка юл юк, давай. Да, без аны бөтенләй туктатамаска мөмкин, но хет бер кешене алып калсак та, исән алып калсак та алмый дигән сүз. Шуңа күрә без дә, без дә ярый инде, эчкән инде, эчеп үлегез инде дип утырсак, нәмә утырасың, нәмә сезнең глава поселения дәрсең. Сез прежде всего отвечаете за безопасность населения, кешенең яшәеше тәэмин өчен җавап бирәсез. Шулай булгач, нәмә җыелып утыра, нигә без авыл башлыгы булып эшләйбез? Анда бик күп критерийлар кертелде. Ни, таләпләр арттырылды, муниципаль, государственный служащийларга карата. Шуңа әйтәм, без шуның өчен куелган, аларга хезмәт итәр өчен, служить итәр өчен, да, эчәләр, эчәләр. Значит, аларның бөтен ягында эшләргә тиешбез. Все инде, барып бетереп булмый дип, или китәргә кирәк, шул гына инде.